Selam dostlar. Televizyon tarixində ұлы yanılıq. Қатма қаршы екі дүнияны, телевидение мен интернетті дұрысташтырабыз. Әйеді, инста болған. Инстаграм проектын блогер Айзеля апайлық бара. Сәлем достар, әмеңе башқұрт блогерлары ярдам етесек. Біздің мен Тамырдың Альбина ләсе һәм бір сәңгіліктің атқанынған пенсионерлары. Тұрмышты біз өзімізде көрәбіз. Қата тарихқа ла біздің өз қарашыбыз. Егет кішіге 70 түрлі hüner де аз. Қызы барзың, назы бар. Кішінікі замана. Ey balalar, bir ulunu, bir kişini tığla degender. Min aldan tuğam da, siz bütünü mənlə bilip tuğanhıdır. Halkımızın uruf гадәттәре, йолалары, мәкалләре менән кызыксынуыгыз, үткән менән бүгенге арасында күпер халырга тырышуыгыз мактауга лайык. Ура! Рәсәт бізге лайық қойды. Adam bala hep любой istişley. Biz indi yatim üstet. Nur biz indi büte istile çirilerle murum, oğaz içinde, timir içinde, ilgin sesebet. Bizim образование yok. Büte hudut klas. Burundan kilgen ышанудар буенча балалар Тимер мөгъҗизәле көскә ия. Ул кешене хаклай, курсалай, хатта давалай да. Уста тимірсі құлында. Тимір сәскәгәлә өрелә, коралда була ала, ұсқында сәсіреді. Біздің бүгінгі геройыбыз Тимирси Меңләр Хайбуллин. Мен indi өзіміздің башқұрт халқын яратам мен. Башқұрт халқының киімлері, ушу құраллары өзіміздің халыққа қалсын деп, мына қортайымызда істерге болдым енді. Бала сақаларды балалар көріп, киіп, дәрттенсеңдер. Башқұртлар несік болған, нендей ауырлықта құрал үйреткендерін, мына шуның үшін осы кольчугалар ясарға туры келгенде. Башқұрттар темірлік, темір ішін бик бұрындан білгендер. Онысы бұваттағы тарихи документтарда Ибн Фадатлың, онда оларды көслі, яугир етіп көрсетелер. Һәм әйтергә кәрәк, татар-монголдар яуы осырындала башқұрттар оларға 15 ел бойы қаршы тұра алған. Бұл инде башқұрттардың темір ішіне һәм олардың көслі, яугир болуын испатлап тұра. Мына бұл құралды, мына илекке заманда шул запрещайткес үзләріме йөрткәннәр, мына шулай. Любой вакытта каугасыга бергәннәр бысақты. Мына ушу бысак менән огас юнып алганнар, кидереп хүнгә ясаганнар. Мына безнең башкорттың основной құралы булган. Ушу ике неме. Башқұрттар Рус дәүләтенә кушылган осырда, уларның кушылуның иң мөһим bir әберде булып, улар башқұрттар хәрби хезмәттә булырга тиеш. Әгәр дә улар ысынап та тимер эшен белмәгән булһа, корал эшен белмәгән булһа, уларды бернинди походтарга ла сакырмастар иде. Бұл әлбиттә дәлил. Улар үзләре яугир булган өчен, улар үзләренең yerine үзләре хуҗа булып яшәгән. Үзебезнең Күйргәзе районынан музейдан китап пазар итте Гөлнур шунан Великий Башкирия дигән китаптан шулардан эшләнәм инде. Федоровкага барып компьютердан 2 көн эзләп, ул компьютер оказывается безнең монда Арсан совхозында күрсәтә икән. Кайтып киһәм, теге завклуб кызыкайта булдыла, мин мәдәм моны 2 көн йөреп, мәдәм музейның директорына, ул бездә дип кирип күрһәтеп, миңа төшереп бирде, мин шунан кыркып
Менә ошолай ясаным. Мин ярага килгәндә ул бик кызыклы, бик ихлас, бик әүзен кеше. Ул кайда гына йөрмәү, кемде генә белмәү. Башкорт халкының тарихы борынгы башкорт коралдары менән кызык кына. Үзебезнең арала шундай ир уламандар булга, безнең тарихыбыз сынлап та онытылмас иде. Минем Мәнәүездә дуслар бар, металлиялар. Шулардан тимер алып, менә ошолай ясаным. Ә бул әлемендә Ярмолаевканан электросеттән 2 метр ине, шуны алып, тәүдә кыска кына итеп алып, 10 метр, 15 уялып инде хөрәргә, шуны җитмәгәс тагын барып, менә алып, ошо 29 кило, шул башы 30 килога якын булды инде. Ошоны ясаныкка шуйна. Олар кызык инде, безне бөтенләй аңларга теләмәйләр. Үтә заман сакаланам дип, Рәсәйдән яшеләгә. Кемгә эләгә, ә кемдә ярата өлесе. Ярай, шаяртам, Рәсәй кызы. Игътибар иткәнегез бармы? Безнең олатай өләсәйләр мәкалдәр менән генә һөйләшә. Ә мәкалдәрдә халык акылы, тел байлыгы. Тимердә кызуында хук. Тимерсенең көсе беләктә. Типһә, тимер өҙөрлөк. Өлесе, нисә кило икән бу филтәре? Ләйінді білмейм балам. Bir de білсегенім yok. Бер банклык аксамын да урлап алып китәләр. Урлағандар, өзімнен бірге урлағандар. Ул бидән өйбердәрен илегелектән яһагандар бит инде. Иң күз тия торган безнең урындарга, мәсәлән, лепкәгә, менә кыз балалар яки хатындар машы лепкә тапкырында тәңкәле әйбер кигән. Шан алмыйды, менә бунан күз тия. Шуга тимер тәңкәләр һалынган алмыйдыдар кигәннәр. Шан билбау тимерле булган, менә егетләрдә лә билбаудар тимерле булган. Шулай итеп, 7 урындан күз тия торган урынга тимер тәңкәләр һалган. Борынгылар уйлаган, әгәр дә баланы бүлмәлә бер үзен торгызып калдырһаң, уны шайтандар алыштыра тип, яки уга йене яләтип. Шуга күрә бул насар күстәр балага кагылмаһын өчен, уның эргәһенә бысак яки кайсы халыр булгандар. Һәм без Назлыкайды бүлмәлә калдырганда, бер үзен калдырганда, һәр вакыт эргәһендә бишеккә менә ошлай дип кайсы халып китәбез. Кайсы халһак, ул тап асык ятырга тиеш, ябык көй түгел. Кешелек дөньяһы тимерһеҙ яшәй алмай. Һәм һәр айырым кеше тимерһеҙ яшәй алмай. Менә һәр балаларга без әгәр дә һин көн һайын тимер ашайһың дисәң, ул аптырап бетерелә. Ләкин без тимере булмаган аҙыҡ ашамайбыҙ. Йомшаҡ һүҙҙе тимер ҙә тоя. Был башҡорт халыҡ мәҡәле. Уның мәғәнәһенә оҡшаш мәҡәлдәрҙе төрлө телдәрҙә ишетергә мөмкин. Мәсәлән, удмурттар һүҙ тимерҙе лә тишеп үтә тиҙәр. Украина халҡы кеше һүҙе кеше үлтерә тиҙәр. Урыҫтар иһә һүҙ һөйәкте лә һындыра, йәки йомшаҡ һүҙ тимер ҡапҡаны асыр тиҙәр. Тимерлеккә килгәндә ул беҙҙең тимерсе салғы ғына яһап, балта ғына яһап, ҡорал ғына яһап ултырмаған һәр бер тимерсе үҙе бер ювелир булған бит инде. Биләүестәр эшләгән кеше булған. Шан тыйыуҙар киткәс, тимерселәрҙе бөтөргәс, тимерлектәрҙе юҡҡа сығарғас ҡына, хатта ки ошо көмбәҙҙәрҙе эшләп, аҡсаларҙы, тәңкәләрҙе көмбәҙләп кенә биргән тимерселәрҙе лә һөргөнгә оҙатҡандар бит инде. Бына тимерселәрҙең, тимерлектәрҙең иҫ китмәле, аяныслы яҙмышы. Был бығау Ҡараһаҡал восстаниеһына бәйле. Мыны Аллабирҙе ауылында безнең бер башҡорттың аты әйбәт була. Теге аты менән китеп барһа, нәмисне күреп ҡала Оренбургдың. Теге атты килеп әтбир әйтә. Әтбир әйткәндән һуң ул барып ул атты ала ла, алғас аны канакра иттереп, яла яғып Сибиргә ебәрәләр. Менә бул 4-нче номер, мында номеры бар. Был шул юлда охрананы үтелеп, ҡайтып, Ҡараһаҡал һуғышы яуы шунан башланып китә. Ҡараһаҡал восстаниеһы әйтергә кәрәк 1739-40 йылдарда була. Бер мәғлүмәт буйынса ул Миндигул Юлаев, Юрматы волосы старшинаһы, икенсе яҡтан ул әйтәләр Джунгар, Ҡалмыҡ ханы. Ул инде башҡорттарҙы
Рус дәүләтенә генә түгел, иң башта экспедицияга каршы баш күтәрә. Уның зур хакалы булган, шуга уны Кара Хакал хан дип тә йөрткәннәр. Мына нинди безнең башкорт ирләре гайрәтле булганнар. Буны бит хәзерге егетләр йөри алмый аны. Көчләр итмәй. Без, мәсәлән, рус язучылары, шулык Даль, шулык Толстой, шулык Зефировтарның хатирәләрен күргән сакта, башкортларны улар бигрәк урта буаттардагы рыцарьлар итеп күрһәтәләр. Панцир, шулай ук тимер кольчугалар киелгән, ук хадактар менән шундый урта буаттагы матур зур рыцарьлар итеп хүрәтләп калганнар. Бу тарихи источникларда бар. Шуның өчен безнең максат әлбәттә тарихи дөреслекте күрһәтеп, башкорт яугирларын 18 буатта ниндәй булганын күрһәтергә тиешбез. Рус классиктарының әсәрләрендә башкорттар куркыу белмәс, акыллы, илһөяр итеп хүрәтләнгән. Шәп китап. Тимерде кызуын да хук. Бұл мақал бізге рәсемдәргә бик якын, чөнки безгә кайберендә эшләрде бер дәрес вакытында эшләргә туры килә. Һәр эштең үз вакыты була. Шуңа күрә шул вакыт менән файдаланып калу мөһим. Дуслар, эшегезне үз мәлендә башкарыгыз. Достар, без әле Милли музейда тимердән эшләнгән борынгы әйберләрне карарга килдек. Нимә генә бында юк? Борынгы әйберләр имеш. Күрмәгәнме, музеймы? Игътибар итмәгез, достар. Азаматтың яраткан шөгыле бүтән нәмәгә каршы килү. Булай һәйбәт итеп булды. Урта буатта тимер иретү мейесенең макеты күрһәтелгән. Тимердә иретү өчен югары температура кирәк була. Шуның өчен руданы искә алгандар һәм уны артабан кыздыргандар. Һәм ут ныграк янһын өчен күндән эшләнгән шундай һаваны үрдергәннәр. Һез беләгез бит, кислород яна һәм ул ирегән тимердән формалар менән төрле инструментлар, коралдар, башка кирәк-ярак җиһазлар эшләгәннәр. Безнең илдә бит әз генә үзеңнең халкың турында һөйләй башлаһаң, националист дип баралар. Әз генә артыграк политикант та дип әйтәләр. Әйтерен корал ясайым дип, бу корал ясай башлар ягәдерен икән дип сукый башларга мөртләр. Типһә, тимер өҙөрлөк. Минең уйлавымса, был физик яктан гына көчле кешеләргә түгел, шулай ук кыю үз үзенә тура белгән кешеләргә әйтәләр. Шулай ук был халкының элек-электән мәгъдәнселек белән шөгыльләнүе турында әйтә. Хатта кайһыбер безнең металл әйберләребезнең серле асылып үтмәгән. Мәсәлән, шул ук булат кылыч. Булат кылыч ул тутыкмай да. Аның теге үткерлеге лә кемемәй. Ничек үткер булган, шулай ул хаклана һаман. Һәм ул булат кылыч ничек эшләнгән, шуны серен белгән кеше үзе менә алып киткән һәм әлегә тиклем аны асалмайлар. Тимер күлдәк меңәне килешеріне. Гламурды гына. Әйткәндәй, нисә кило икән ул?
көсөн етмәстәгә үрелмә тиерене өләсәй. Был тимер күлдәк, безнең икенче исеме бар, Хайман дип тә йөртәләр. Кольчуга рассайты бит инде. Безнең районда Һәйеткул дигән авыл тирәһендә тракторист ер эше менән һөреп йөргән вакытта бернисә метр ер астында яткан әмәне һөреп килеп сыгарып, безнең музейга тапшыралар. Был бик борынгы, авыр гына, хәлмәк кенә, бик һирәк безнең музейларда раритет дип әйтергә була. Тимерсенең көсе беләктә. Физик эш эшләгәч, көсең беләктә генә була. Ә тимер эше осталык та көс тә таләп итә. Башкорт халык ижадында, тарихи документтарда уларның кольчугаларды кейеп, хугышка сыккандары бик күп хүрәтләнә. Мәсәлән, Акайдың кольчугаларын сисеп, караганда анда пулялар коюлуы тураһында ла улар легендалардан без беләбез, безгә ул язып калдыргандар, уны документтар аша, һөйләүләр аша, уларды батыр итеп, көсле итеп күрһәткәннәр. Элек ошының менә охотага йөргәннәр. Булар инде элекке заманда буру укканнар, һабай шуның менән занимаскәннәр. Курал булмаган бит инде, мылтык турга кушмаганнар. Менә шул сукмырлар. Ә моның менән бурын безнең башкортлар сугышканнар. Уратып сукканнар бит инде. Бул сукмар була. Ә менә бул һәнәк менән сәнскәннәр. Ул курал булмаган бит мылтык каләмәт. Запрещайткәннәр. Менә безнең халык яшенеп, ушun һамак нәмәләр ясап, ушулар менән хугышканнар. Элек баш күтәргәннәр. Менә шул бурынгы хугылган, кул менән эшләнгән кураллар. 1736 елдың 11 февралендә 4 указ кабул ителә. Шул бер указында башкорттарда тимерлектәрде ябырга авылдарда кушалар. Башкорт элек-электән тимер эшкәртә белгән. Тимерлектәре булган, ләкин оларды яшереп тоткандар. Чөнки ихтилалдардан һоң тимерлектәргә тотыштыйгандар. Ләкин тимер сүкеп, корал эшләү, тимер сүкеп тәнкә һугу, олар барыла булган. Действительно, безгә корал тотырга кушмаганнар. Шуннан һуң безнең халык барбер корал менән занимаскән. Без арыслан йөрәкле халык булганбыз. Бында бик кызык ситуация килеп сыга. 36 елда тимерлектәрде ябу указы сыга, шуннан һуң башкорттар кантон елы осурында ла үзләренең яу коралдары менән походка әзерләнергә тиеш булалар. Әйткәндә, тимерлектәрде япкан хәлдә лә, мәсәлән, Көйргәде районында 9 тимер елгаһы бар. Был инде шул восстаниялар менән бәйләнә. Яшерен башкорттар тимерлектәрен хаклап калгандар. Ватан һугышының 1812 елгыла башкорттарды төньяк амурдары дип әйтәләр. Нимә өчен? Чөнки дигәндә, улар үзләренең ук хадактары менән бөтә Европаны таң калдыралар. Ук хадактарды кем эшләгән? Ул уктарның башактарын кем эшләгән? Ул шул кылыстарды кайда хуккандар? Шуга без әйтә алмайбыз, что башкорттарда тимерлек эштәре булмаган дип. Тимерчеләр һәр вакыт булган авылдарда. Моны миңа китерде Кагарманов Илнур дигән егет, Зенчур районыннан. Ул 620 елгы тиме, моны ялыгы бар. Янәһе миңа тазартып, моторлап алып килгән. Мин үзем тазартырмын, конечно. Рәхмәтле мен сүтки. Пазар итеп китте шулай дип. Менә мин ушу бысакларга буларды инде мин Мәскәү барганда туры хат дип килеп фуранлар. Мин әйтәм, без башкорт хатылмайбыз, без хатмайбыз. Бу безнең халыктың байлыгы дип. Менә мин үлһәм үземнең внукларга калдырам моны. Баскан yerендә ут сәсрәтә. Ул шундай кеше, укуда ла һанатмаган эшен эшләп тә бөтәһендә өлгергән кеше. Мәсәлән, тамыр алып барусылары бөтә ердә лә өлгерә. Насар төште лә утка һөйләйм. Бер куркынычрак әйбер булһа ла, нимә булһа ла утка һөйләйм ди. Ут
насарлығын йотып үзенә ала бит инде. Шул ук вакытта халык утты бик нык үд иткән, яратканда. Чөнки беренчедән утһыз яшәү булмаһа, икенчедән ул бөтен тиз эшләнә торган, җәһәт эшләнә торган нәмәләрне утка тиңләгән. Өләсәй, әйдә инде Инстаграмда аккаунт асайык. Видеолар төшереп алырым. Нимә булаган балакаем? Мин ул нәмәне белмәйм дә, күргәнем дә юк. Куй, оятта калдырып мине. Өләсәй, белмәү гаеп түгел, белергә теләмәү гаеп дигәнме әле үзең? Әйе, шулай. Ярар. Азаматтан башта ыштанын ямайык та, шунан һуң миңә нимә теләгез, шуны өйрәтерһегез. Өләсәй. Ну, тимер неме ауыр булсын. Мин тимер белән эшләм, ләззәтләнеп китәм, рәхәтләнеп тукмаям. Үзеңә ничек кирәк шул форма сакканса? Тимер йомшара, худыла, утыра. Ул шундай материал. Тимер тыңлай булай. Тимерде тыңлатырга була. Менә кешене әйтеп тә, өйрәтеп тә, адакта кире бозылырга может. 1-2 сәгатьтән. Вот менә шуны тяжелый вопрос. А мин тимерді просто металл типкенә уйлайным. Яңлышканың, Азамат. Тимер тылсымлы көскә ия булып сықты. Файдалы да, кәрәкле лә. Назар, етәр. Эй, балалар, тормыш бигрәк катмарлы. Егеттең хүзе, тимердең үзе дип бушка әйтмәйдер. Тимер уткала тимирсигәлә буйсына ул. Кыздырһаң йомшак бүгелә. Ә тимирси, конечно, бүгә кыздырмай. Ну, авыр бүгелә. Бүгелгән ердән дә яйлап, турайып була, әмма һынырга ярамай. Бунда көз кәрәк шул. Тимер утка һәм миңа, тимерсегә бойына. Атай кара, килеп сыкты бит. Ә һин миңа ышанмагайның. Мин крут. Тимерді хуға білерге керек. Йөрәк менән эшләргә кирәк. Хатын-кызды ла йөрәк менән һөйергә кирәк. Яшәгәндә лә һөйеп яшәргә кирәк. Исеңдә лә һөйеп эшләргә кирәк. Тимердә лә һөйеп эшләргә кирәк. Так просто гына хуккандан ул эшләнмәй берәмәлә. Назарга рәхәт, шун гына үз эшен эшләп тик ултыра. Башланган эш, беткән эш. Хушыгыз, дуслар, һездән комментарийлар, лайктар көтәбез. Тарих безнең кулда. Без бит быга лаек. Лайык шул, лайык. Кем белә инде? Бәлки мин дә блогер булып китермен әле.